Яшьлек. Ул яшь кенә түгел, ул күңел халаты. Изләнүләр, ачышлар, яңалыкка омтылу. Нәкъ менә яшьлекнең асыл вакыты ул. Укучылар, студентлар, яшь белгечләр, галимнәр, медицина хезмәткәрләре. Нәкъ менә сездән, районыбызның гына түгел, республикабызның, илебезнең киләчәге сездән тора. Ирешелгән уңышларыңны барлап, тагын да ныклы адым белән районыбызны, республикабызны дөнья күләмендә танытырга синең бөтен көчеңдә бар. Бүген илебездә билгеләнеп үтә торган яшьләр көне ул бөтен кешегә дә кагыла. Чөнки яшьлекне, бу мизгелне барыбыз да узды. Синең җиңүләрең авылларыбыз, районыбыз, республикабыз һәм милләтебез тарихына алтын хәрефләр белән язылсын иде. Ул кемнән тора? Ул синнән тора. Бергә булыйк, бердәм булыйк, бер дулкында булыйк. Бәйрәм белән, яшьләр көне белән.